Чистай иң зур сүрүлік жерлері болған районларының бірсі. 110 мың гектарның 76 мыңыне язын чәшелер. Хәзір іш бұдай, арпа, рапс, күнбағыш қырларында гүрли. Это редька сыничная, лен. Ырлық жетерлік шетел техникасына запас чәслер санкцияларға қадарық олынған болған ашлама һәм химия белән саклау чараларына қытлық юк диләр. Былтыргы кырылык һәм язын яшелчәгә булган ихтыяҗны исәпкә алып, Чистай районында быел беренче тапкыр күпләп бәрәңге утыртып карарга булганнар. Ул 200 гектар мәйданны биләячәк, бәрәңгенең иртә өлгерә торган 3 төрле сорты сайланган. 30% шуңлаштылар. Монысы районның агроэл хуҗалыгы, әлеге терлекчелек комплексы былтыр төзелгән. 4 ферманың һәрберсе 1000 баш сыерга исәпләнгән. Мында 100 кеше эшли. Сетне Чистай мул заводына тапшырабыз. Анда бәяләре сетнең качествосыннан тора. Безнең сетнең сыйфаты начар дип әйтмәс идем, бик әйбәт. Эчтә 8-4-2 жирнес. Быел районда мөгезле эретерлекнең баш саны 35%ка кимегән. Бу бик зур сан. Хәзер алар 8000 тирәсе. Моңа республика җитәкчелеге аерым игътибар итте. В этом году произошло снижение. Быел мөгезләре терлекнең баш саны кимеде. Инвесторлар лейкоз белән авыручы терлекне юк иттеләр. Терлекләрнең баш санын арттыру өчен юл картасы төзелде. Аңа нигезләнеп сәламәт сыерлар алыначак. Аларны ашатуга аерым игътибар бирелә. Шул исәптән сөт һәм ит продукциясе сыйфаты яхшырачак һәм күләме дә артачак. К концу года у них есть определенные обещанные планы поголовье увеличить, привести в соответствие по технологическим регламентам фермы. И на следующий год также дополнительно поголовье заполнить. Но 600 голов пока они обещают по всем требованиям коров восстановить. Алаберса будем ежеквартально отслеживать. Шушында ук Рөстәм Миңнеханов хуҗалык җитәкчеләре авыл җирлеге башлыклары белән аралашты. Берәүләрне авылда кадрлар кытлыгы борчый, икенчеләрне авыл хуҗалыгы программалары кызыксындыра. Президент куелган һәр мәсьәләне контрольгә алырга хәл итәргә ышандырды. Ике конкурстан төшеп калдык, өченчесе буламы? 30%. Качан була? Нигә? 21 елдыкы бу да? 19 акчасын гына күчердек. 20 да алдык. Документ 22. Документ 22 булса, менә акчасы булса, ансын 3-нче кварталда объявляйтабыз. Монысы Чистай индустриаль паркы. Анда 13 резидент эшли. Рөстәм Миңнехановка аяк киемнәре фабрикасын күрсәтәләр. Ул 4 төрле махсус аяк киеме җитештерүче бердән-бер предприятие. Аена 70 мең пар товар җитештерелә. Мин монда 4 ай гына эшлим. Хәзерге вакытта бутикның сапагин бутик институтыган. Гомумән индустриаль паркта төрле юнәлештәге товарлар җитештерелә. Юл хуҗалыгы, медицина тармагы, авыл хуҗалыгы техникасы өчен. Менә монда Рөстәм Миңнехановка КАМАЗ заводы белән хезмәттәшлектә әзерләнгән мобиль флюорография комплексын тәкъдим иттеләр. У нас 112 тысяч населенных пунктов. Россиядәге 112 мең торак пунктта медицина пункты юк. Моны иң ерак авылларда да файдаланып була. Ясалма интеллект рентген ясауга ук белгечләр фикерен белергә мөмкинлек бирә. Сельских районов. Резидентлар җир участогын аукционсыз гына алырга мөмкин. Безнең илгә карата санкцияләр кертелгәннән соң дәүләт ярдәменнән файдаланганнар. Безнең кайбер резидентлар үзләренең заявкаларын бирделәр. 0% белән теге акча теге алырга инде. Һәм туктап та тормады. Ничәтим наоборот тагы да киңәйде һәм кайсы берләре үзләрен киңәйтәләр. Иҗтимагый икътисади күрсәткечләр буенча Чистай 2 ел элек Татарстан районнары арасында 32нче урында булган. Былтыр 3 позициягә күтәрелеп, хәзер 29нчы урынны били. Чистай районыннан Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗахметов, Яңа Гасыр каналы.